Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Яшь килен чәе ул бик каты саваплы нәрсә. Элек әүвәлгеннән әйтәм инде мин үзебезнең дә кияүгә чыккан вакытлар өйләнгән җегетләрнең дә кыз ягыннан да бигрәк тә ир-малай ягыннан яшь килен чәе җыялар инде. Ир, ул яшь килен чәе була Кодалар белән кодагыйларның күрешүе. Кодалар белән кодагыйларның күрешләүләре яшь килен чәендә Коръән укыла. Коръән укыла нәрсәгә? Коръән нуры белән өйләргә нур керә, Коръән нуры белән яшьләргә нур керә. Иң беренче Коръәнне эчеп укыганчы вәгазь сөйләп аласың, безнең тормышларны. Нәрсә сөйлисең? Яшьләргә иң беренче Хуҗаларга рәхмәт укыйм. Әлхәмдүлилләһ, шөкер, гореф-гадәтебез белән, Коръән нурлары белән яшьләрнең тормышлары башланып җибәрергә Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән җиңеллек китерсен дип. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән җиңеллек китерер өчен әти-әниләргә мәрхәмәтле булып, әти-әниләрнең Гореф-гадәтләре белән аңлашып, әти-әниләргә тагы да хөрмәт күрсәтә торган шушы амин дигән сәгатьләр була. Әгәр дә без әти-әниләрне әти-әниләрне әти дип аңламасак, кода-кодагыйлар ике яклап тыңлыйлар вәгазьләрне. Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сорар өчен Коръән сүрәләрен укып, догалар укып, теләкләр теләсәк, яшьләргә тормышка яшәргә хәер-догалар әти-әнинең, әби-бабайларның хәер-догаларын алсак, яшәргә үзләренә дә олылык килә. Олылык килә, балалар үстерәләр, балалар үстергәндә динебезне шәригатьчә, шәригать инде ул безнең Аллаһ Тәгаләнең законы, тиешле-тиешсез нәрсәләр сөйләшмәскә, рышышмаска, аннары соң инде безне тагы да Аллаһтан рәхмәте, яшәргә, яшьләргә җиңеллек сорыйбыз, нәрсәгә исәнлек, саулык, сабырлык. Аллаһы Тәгалә нәрсә ди ул? Аллаһы Тәгалә әйтә, сабырлык булсагыз, ди, сабыр булсагыз, ди, хәер-доганы әти-әнидән алсагыз, ди, бәхет ул, ди. Ә бәхетнегә, Аллаһтан рәхмәтенә ирешер өчен сабырлык кирәк, татулык кирәк. Тату булсан, сабыр булсан, бәхет үзе килә ул. Әгәр дә инде менә кияүгә чыккан кыз, өйләнгән малай, әнә теге интернеттан гына сорашып, яшәп китү бик күңелле түгел, ә Коръән белән, сөбханаллаһи, күз тимәсен, өстәлләр мул, ризыклар күп, әти-әни сөенә, улым җәмәгатьле булды дип, әти-әни сөенә, улым, килен, кызым кияүле булды дип. Менә шул ике тормышка нәрсә кирәк? Хәер-дога кирәк. Хәер-дога булса, хәер-дога белән яшьләргә җиңеллек була, сабырлык була. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте ирешә. Хәер-дога үзләренә дә килеп җитә. Бүгенге көн бик тиз уза ул. Яшьлек була, балалар үстерәләр. Балаларны үстергәчтен, шушы гореф-гадәт белән, Коръән белән кода-кодагый аралаша. Берсе бик уңган булмаса, икенчесе уңган була. Табында, ди, әнә нинди нәрсәләр кодагыйлар. Кодагыйлар берсеннән-берсе уздырып, күчтәнәчләр белән киләләр. Ул күчтәнәчләр нәрсә өчен икән, әйтимме? Яшьләрнең дә Яшь килен чәендә догаларыбыз, теләкләребез кабул булсын, салаватларыбыз белән яшь гомерләре, өстәлләре тулы ризык булсае дип телибез. Тулы ризыклар белән туклыклы булып, сәламәт булып, бәхетле нәсел арттырырга насыйп булса аларга. Менә шул теләкләрне теләсәк, иншалла, яшь килен чәендә шушы теләкләр кабул булып, яшьләрне сөендерсәк, әти-әниләрен дә сөендерсәк, минем балам уңды кияүдән, минем балам уңды кияүдән дип, шуларны шуларны сөендереп, шуларның хәер-догаларын алырга насыйп булса, йә, шуларның хәер-догалары белән, тагы да Аллаһтан рәхмәте белән яшәргә җиңеллек килсен, исән-сау булсыннар, сау-сәламәт булсыннар, тормыш ул, тормыш төрлечә бара ул, шул тормышка Аллаһтан рәхмәтенә ирешер өчен, хәер-догалар алыр өчен. Бары нәрсә кирәк? Сабырлык кирәк.